Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолда жыллык трассасы реконструкцияләнә, бирдән инде эшләре башкарыла. Имтихан вакыты җитте, шолда 9 сыйныф укучылары өчен дәүләт йомгаклау аттестациясенең төпчере башланды. Шолда жыллык шилтәрләре хезмәткәрләре яңа ягулык сезонына әзерлекне дәвам итәләр. Шолда жыллык трассасы реконструкцияләнә. Шәһәрдә барлыгы 700 километр турба үткәргеч бар. Хәзерге вакытта аларның тузганлыгы 56%-ны тәшкил итә. Быел 20 километрга якын араны яңарту планлаштырыла. Безнең төшерү төркеме Зәп бистәсенең 18-нче комплексында булды. Бирдән нинди үзгәрешләр булачагы һәм нинди эшләр башкарылуы турында киләсе минутларда сөйләрбез. Зәп бистәсенең 18-нче комплексындагы жыллык трассасы 35 елдан артык файдаланыла. Гәрчә уртача хезмәт срогы 25 ел булса да, ремонтчылар әйтүенчә, турба үткәргеч коррозия белән капланган инде. Шуңа күрә бу участокта реконструкция таләп ителә. Мы выполняем обвязку камеры, заменили все трубы внутри, старые были изношены. Далее мы меняем, скрываем старые трубопроводы, вырезаем, которые изношены, укладываем новые трубы и закрываем новыми лотками, делаем гидроизоляцию. Турба пенополиуретаннан булачак, белгечләр сүзләренчә, ул жыллык трасsaсын тышкы коррозиядан саклый, бигрәк тә агрессив мөхит булган юл астындагы участокларда. Здесь также организовано будет дублированное подключение микрорайона жилых домов 1870, 73, 74 и 2 детских сада. С тем, в случае, если будет повреждение на участке от Тукаевской центральной районной больницы до вот этого торгового центра, теплоноситель на жилые дома 1870, 73, 74 будет подан со стороны улицы Комарова. Турба үткәргечнең искәрүеннән тыш башка проблема да бар. Участокта тараканнар, кырмыскалар, мокрицалар күп. Ремонтчылар сүзләренчә, барысы да шоуларның күгәрченнәрне ашатулары аркасында. На данный момент, получается, камера будет у нас ниже уровня земли, чтобы люди не могли выносить сюда отходы свои и кормить голубей. Соответственно, не будет разводиться здесь тараканы, мокрицы, всякая сущность такая. Белгечләр иртәнге 6-дан кичке сәгать 7-гә кадәр эшлиләр. Ял һәм бәйрәм көннәрсез. Эшләр шул сәбәпле вакытыннан алда башкарыла дип сөйли ремонтчылар. Турба бу атна ахырына кадәр җыелыр дип планлаштырыла. Шуннан соң яңадан урнаштыру, төзекләндерү эшләре башланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Турба үткәргечләрен реконструкцияләүдән тыш, шолда жыллык трассаларын гидравлик сынаулар дәвам итә. Исегезгә төшерәм, беренче этап 13 майда старт алды. Бу вакытта йортларның, мәгариф һәм медицина учреждениеләренең бер өлеше кайнар сусыз кала. Регламент буенча 14 көнгә эштә белгечләр кайнар су белән тәэмин итүне вакытыннан алда яңартырга тырышалар. Барлыгы 224 торак йорт сүндерелгән. Зәп бистәсе тулысынча һәм өлешчә мәләкәс аръягы. Вакыт эчендә белгечләр тарафыннан 11 хилафлык очрагы ачыкланган. Шуларның 9-ын инде төзәткәннәр. 2 жилых дома, это 19.11а и 18.2а, там микродефекты позволяют, скажем так, в режиме контроля за ними, наблюдения, горячую воду возобновить. И когда туда вернется свечевая бригада на устранение, мы, соответственно, найдем место повреждения и отключим на какой-то непродолжительный период. Гидравлик сынаулар тәмамланганнан соң һәм шолы жыллык шелтәрләре белгечләре кайнар су белән тәэмин итүне яңартканнан соң, өйдә салкын су гына булса, бу хакта идарәче компания хезмәткәрләренә хәбәр итәргә кирәк. Опрессовканың беренче этабы 26 майдан да соңга калмыйча тәмамланырга тиеш. Имтихан вакыты җитте. Бүген шолда 9 сыйныф укучылары өчен дәүләт йомгаклау аттестациясенең төпчере башланды. Беренче имтихан чит телләрдән булды. Безнең төшерү төркеме сынау тапшыру пунктларының берсендә булып кайтты. Бүген 637 укучы инглиз телен, 4 кеше француз теленнән белемнәрен тикшерде. ОГЭ бер үк вакытта 9 пункт базасында тапшырылды. Есть номер аудитории, каждый может себя найти, значит, увидеть, в какой он аудитории находится. Больше того, мы сейчас с вами видим, наблюдаем, выходят организаторы пункта, они работают с нашими ребятами, говорят, значит, и потом уже сопровождают непосредственно пункт. 41 мәктәп имтихан тапшыру пунктларының берсе булды. Бирдә 85 укучы имтихан тапшырды. Барлыгы 18 аудитория җәлеп ителде. Инглиз теленнән имтихан 2 өлештән тора. Язма ул 2 сәгать вакыт ала һәм телдән. В 10 часов происходит вторичный инструктаж.
И организатор демонстрирует сначала целостность пакета с экзаменационными материалами, затем он открывает его, раздает индивидуальные комплекты. Ребята проверяют сами материалы на наличие полиграфических дефектов. Если таковых не обнаружено, они продолжают, соответственно, работу, заполняют регистрационное поле, заполняют свои паспортные данные. И после того, как они завершили эту работу, вот тогда уже начинается экзамен. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Рөстәм Хуҗин сөйләвенчә, быел шәһәрдә 6593 9нчы сыйныф укучысы һәм 2000-гә якын 11нче сыйныф укучысы чыга. 23 майдан ЕГЭ тапшыруның төп чоры башлана. У нас в городе 7 пунктов приема единого государственного экзамена и 19 пунктов приема основного государственного экзамена. То есть все пункты подготовлены, специалисты обучены, то есть техническое обеспечение. Все это было проверено нами, значит, Республиканским центром мониторинга качества образования, департаментом. Вот такой старт. Я думаю, что ребята наши достойно сдадут экзамены, ничего страшного в них нет. Беренче ОГЭ нәтиҗәләре 4 июньдә үк билгеле булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Дулкынландыргыч һәм бәхетле көн хәрби хезмәткәре Дмитрий сөйгәне Людмилага тәкъдим ясаган кыз ризалык белән җавап кайтара. Егет кыска вакытлы ялда булганда партуй уздырырга була. Яшь парларны коткыларга һәм аларга озак еллар бәхетле гомер теләргә безнең төшерү төркемедә барды. Дмитрий белән Людмила бу көнне күптән көткәннәр, ләкин туйны хәзер генә уздырырга булганнар. Гашыйклар әйткәнчә, алары бик дулкынлана, әмма шул ук вакытта бәхетле дә. Алар ныклап кулга кул тотынышалар һәм елмаялар. Запланировано было давно, уже не успели пожениться. Встречаемся около 7 лет вместе. Как приехал в отпуск, сразу решил пожениться. Сделал предложение, она согласилась. Людмила Дмитрийның ватаны яклауга басу карары белән ризалашкан. Узган елның июлендә ул Россия оборона министрлыгы белән контракт имзалый. Ә сугышчан килешүдән соң 2 ай узгач алгысызлыкка китә. Я его по-разному поддерживаю. Он постоянно говорит, там мне на следующий день говорит на задание. Я говорю, все хорошо будет, все нормально. Иду в церковь, молюсь. Яшь парларны туй көне белән котларга тантаналар сараена аларның туганнары килгән. Волнение есть, и очень рады за Дмитрия, за их семью. И желаем им самое главное любви, счастья, везения и всего самого хорошего. И чтобы скорее мир над нашими головами наступил и быстрее он вернулся уже. Тантаналы теркәлүдән соң яшь пар ватан-ана мемориаль комплексына юнәлде. Алар фронттан әйләнеп кайтмаганнар истәлегенә мәңгелек ут янына чәчәкләр салдылар. Такая добрая, хорошая и очень важная традиция, и важно его возродить. И именно сегодня молодожены сами изъявили желание возложить цветы у вечного огня. И это как раз тот момент, когда при создании семьи мы отдаем дань уважения нашим ветеранам, нашим отцам и дедам. Ә хәзер Дмитрий Россия мәнфәгатьләрен яклый, аның өенә җиңү белән исән-сау кайтуын туганнары һәм якыннары көтә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Только с 19 по 25 мая выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспо Кама».